Без хәзер зарядка ясыйбыз, чөнки йокыдан торгач кешенең йоклыйсы килә, ятып торасы килә, селкенми ул. Ләкин без туган як лагерендә зарядка белән уянабыз да һәм имән кебек көчле, куәтле булабыз. Туган як сменасын 24 июньнән алып 11 июльгә кадәр булачак. Һәм монда безнең 150 бала катнаша. Бу инде 75 кыз һәм 75 малай. Татарларда шундай бер мәкалә бар. Бер көн елны туйдыра диләр. Бер көн эчендә балага төрле әйберләр салырга була. Һәм менә шул бер көн әзерләнер өчен без күп тырышлык куябыз, әйбит һәм әзерләнәбез дә, һәм менә шул балаларга өйрәтеп, без бер еллыкка түгел, гомерлеккә үзебезгә бер хазина әзерлибез. Лагерда узган бер көн ул үзе бер гомер кебек, ул безнең инде матур итеп башланып китә, әйбит һәм без аны шулай матур төгәлләргә тырышабыз. Бу сменада безнең төп максат ул да булса тәрбия бирү, татар халкының гореф гадәтләрендә өйрәтү һәм шулай без элек-электән безнең бабайларыбыз әйткән балаларга тәрбия эш аша бирелә. Шуның өчен дә без үзебезнең балаларыбызга сөйләп кенә түгел, кул эшләре аша да тәрбия бирәбез. Ура! Кат! Шалпрай. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мин Гайнетдинов Юсуф, безнең отрядта бөтенесе дә исән сау. Машалла, Аллаху акбар, красавчики. Следующий. Четвертая половинка отряда, давайте. Минем 4-нче отряд, 6 кеше дежурить итә, калганнары монда. Assalamu alaikum İlyas, sen Kamil'ini kurmadın mı? Aleykümselam, benim yanımda. Камиль рядом. Ладно, альхамдулилля, а то я не волкан идем. Идем на уроки, брат. Альхамдулилля. Sen anladım, cezakal hayran. Без матларны алып, укырга барабыз. Шунда утырып укыйбыз. Yok, менә син конкретно, менә син алдың телефон, син ясадыңмы? Юк, без аны ясадылар кайда? Юк. Кайдыр заводта, ниндидер башлы кешеләр, шулаймы? Алар ясады ул телефонны. Значит, алар ясагач, алар яхшырак беләме телефонны ничек эшләтергә кирәк икәнлеген? Яисә без яхшырак беләбез. Әйе, алар яхшырак белә, чөнки алар аны ясады. Һәм кайчан кеше инструкцияга керим укымыйча, аны өйрәнмичә куллана башлый техниканы, ватылар һәм озак кулланып булмаган белән дөрес эшләр. Һәм шулай без кешедә безне дә бар ясаган Аллаһ. Ул безне ясады. Димәк, Аллаһ безне иң яхшы белүче. Безнең үзебезгә караганда да ул безне яхшырак белә, шулаймы, Усман? Аллаһ Тәгалә безгә Коранда әйтә: "Әлә я'ламу ман халaq?" Бар кылучы Аллаһ белмимени дип сорый Аллаһ. Әлбәттә белә. Чөнки ул безне ясады, ул безнең бөтен якларыбызны белә. Иң кичкенә күзәнәкләрдән башлап, клеткалардан башлап, безнең организмыбыз ничек эшли, безнең җаныбыз ничек эшли, нәрсә безгә ошый, нәрсә ошамый, нәрсә безгә авыр, нәрсә безгә җиңел, нәрсә файдага, нәрсә зыянга, бөтенесен Аллаһ Тәгалә нишли? Белә. Һәм менә шушы гыйлем белән ул нәрсә безгә җибәрде? Китап җибәрде, Коръән. Кайда язды? Менә сез кеше, сезнең шундый бар үзенчәлекләр, особенности, һәм менә сезгә дөрес итеп, яхшы итеп, бәхетле итеп яшәр өчен менә сезгә китап. Менә шуны укыгыз, анда нәрсә язылган шуны эшләгез. Мин сезгә зыянлы әйберләрне тыйдым, аларны эшләмәгез. Сезгә файдага булган әйберләрне мин сезгә эшләргә куштым, аларны үтәгез. Шул вакытта нинди тормыш булачак, Юсуф? Яхшы, бәхетле һәм дөрес. Бүген без Мульк сүрәсен кабатлауны дәвам итәбез. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәбәрәкәлләзî биядихил мульку ва хува алā кулли шай'ин кадир. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Кадерле балалар,
Бүгін туған элемтәләрен тотымда сөйләшәбез. Әйе, ул туганнар белән элемтәләрен тотуы ничек аңлыйсыз? Туганнар ул безнең якын кешеләр, әйме? Сез әнигез белән ничек сөйләшәсез иде? Матур, әйме? Яхшы. Тәмле сүзләр белән сөйләшергә кирәк, әйме? Дөрес бит? Әлбәттә. Әче турында сөйләгәч, инә бик сагынып киттем. Кабатлау үтәбез, кабатлау дәресе. Һәм инде мин сезгә шундый сорау бирәм. Кем санап бирә ала тәһарәтне бозмый торган әйберләр турында? Елагач? Кеше елагач тәһарәт бозылмый. Әгәр дә йоклап китсәң, тәһарәт бозыла. Афәрин, сез булдырдыгыз. Хәзер инде без алга таба үзебезнең темабызны дәвам итәбез. Һәм без монда үземнең хәләл җифетем белән бергә эшләү, ул ни өчен килеп чыкты? Чөнки Аллаһның рәхмәте белән без бер фикердә һәм безнең икебезнең бер максат. Ул да булса, үзебезнең балаларыбызны түгел, хәтта үзебезнең крайдагы балаларны да тәрбияләү. Нет чужих детей, есть общество моего ребенка. Һәм шул фикер белән инде без яшибез, шул фикер белән без янабыз. Безнең балаларыбыз күркәм җәмгыятьтә тәрбияләнсеннәр, безнең өммәтне күтәрүчеләрдән булсыннар дип. Без сәфәргә чыктык. Анда орманда сосискаларны кыздырабыз. Син кем белән чыктың? Дауда белән. А вот кулыңда кем ул? Мишка. Таныштырып кит инде. Мин чыктым. Ю белән. Нишлисең аның белән? Уйным, яклым. Анарга авыр булмасмы икән? Белмим, но мин аны кулда тотып йөрәм. Ого, течение, да, справа. Су кайнасын салкын суда, сиңа салкын була, а жылыда сиңа жылы будет. Не толкайте дальше. Можешь в машинке играть. Сел так на попу. Какие веточки? Я перемешаю озрак угли. Брат, не рад, нормально, сам раз. Стойте, мою сосиску. Да привет уж, привет. Сосиска алып кыздырдык. Без тәмле сосиска ашадык.
Безнең мастер-класслар, алар инде шактый, алар безнең һәр көнне менә күреп торасыз. Инде балалар төрле әйберләр ясыйлар, Коръән куя торган әйберләр ясыйлар. Шулай ук үзләренә инде кирәкле, яраклы шунда уенчыклар, шундыйрак әйберләр дә ясыйлар инде мастер-класста. Иң мөһиме нәрсә, балалар шулай эшләп инде эш коралыннан курыкмаска өйрәнәләр. Шунысы бик яхшы. Һәм безнең мондый түгәрәкләр әйтик инде мастер-класслар һәр көнне булып тора. Алар инде безнең түгәрәк буенча әйләнә. Мәсәлән, бүген бер отряд булса, иртәгә икенче төркем була. Бүтән көнне аннары өченче төркем була. Һәр көнне инде балаларга кызык булсын өчен һәр көнне ул алмашынып тора. Вот, шуның буенча да инде балалар бик шактый яратып йөриләр. Һәм дә инде төннәрендә абый иртәгә нинди мастер-класс була, нишлибез дип бездән сорап инде кызыксыналар. Мин кайчан килдем бу лагерьгә, мин өйрәндем электролобзик белән эшләргә. Миңа бик ошый электролобзик белән эшләргә. Hayya ala salat. Hayya ala salat. Hayya ala al-falah. حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. Burunga babalarımız eлекке вакыттан намазлар укылар иде. Без дә хәзер бергә җылышып җәмәгать белән намаз укыйбыз. Хәзерге намазларыбыз безнең динебезне һәм милләтебезне саклар. Безнең катлаулы эш, безнең балаларыбыз исән сау булсыннар, безнең эшләгән, пешергән, яратып пешергән, чын күңелдән пешергән ризыкларыбызны бик яратып ашасыннар, иләренә бик довольный булып кайтып китсеннәр. Безнең меню Казан аркылы килә, разнообразие бик күп, балалар бик нык яраталар. Дөресен генә әйткәндә 5-тән торабыз инде без уже. Сразу иртә белән безнең 9-нчы яртыда аларның уже завтрак. Көн буе эшлибез. Кичке алар әле сәгать 9-ларда гына керәләр әле кич белән. Каян кыш табасыз? Аруны уйлап торган юк инде, үзебез ризаланып килгәчтен без аруны белмибез. Балаларыбыз безгә апа дип эндәшәләр, тәмне дип килеп рәхмәт әйтәләр. Менә без шуннан кышыябыз. Безнең мондан бик тәмле ашаталар. Минем әни тәмле пешерә. Һәм монда тоже тәмле ашаталар. Бездә бик сөенечле, кызык, бик күңелле бездә. Зарядка бында ясыйбыз, юнабыз, уйныйбыз, төрле мастер-класслар булалар бездә. Бездә бик күңелле һәм кызык. Рәхәт булсын. Мәсәлән, элек-электән татарларда бар инде матур сабан туе. Без аны быел безнең сменада Корбан бәйрәменә туры килгәч, әйбәт мәшул Корбан бәйрәмендә без башта инде көндез сабан туен үткәрдек, һәм аннары кич белән әзрәк балаларга казак булсын өчен салютлар аттырып, аларга казак әйберләр дә эшләдек.
Дусларым, кардәшләрем, бөтенегезне дә Сабантуйга чакырам. Бу конкурс 3 аяк дип атала. Бу конкурс посетасы килә дип атала. А бу конкурс тишек капшык дип атала. Бу конкурс шабата шабашы дип атала. Шабата миңа ошады. Игътибар бу конкурс татарча танк шигермеше атала бу конкурс. Монда бик матур һәм монда бик тәмле ашаталар. Бигрәк тә матур лимонадлар, тортлар ясадык. Безнең кызларның мастер-класслары 3 төркемгә бүленә. Бу инде аш-су һөнәрләренә өйрәнү, кулинария дип әйтәбез без аны. Икенчесе ул рукоделие. Монда кул эшләре керә, чигү, тегә белү һәм шулай ук безнең иҗади сәнгать безнең шулай ук кертелгән һәм кызлар бик матур кул эшләре үзләре белән алып китәләр бу лагерьдан. Бу инде бер хатирә булып кала. Без походка бардык, бик матурында уйнадык. Шунда җиләкләр дә ашадык. Анда җиләкләр дә бар, бик кызыл да. Мин җиләкләрне яратам. Бик тәмле ул. Бу кызлар өчен бик кызык бер чара булды инде. Елгага барып җиткәч, алар бик каты шатландылар. Шунда матур табигатьтә алар ашап алдылар, чәй эчеп алдылар инде. Әлхәмдүлилләh. Лагерьда үткәрелгән чаралар, алар юк бардан гына үткәрелмиләр, буш вакытны тулыландырыр өчен генә үткәрелмиләр. Аларның һәрберсенең үзенең бер максаты бар. Һәм шулай безнең походларга да без ничек чыгабыз? Без балаларны үзләренең максатына ирешергә өйрәтәбез. Бит балаларның чыдамлыкларын карыйбыз, балаларны сабырлыкка өйрәтәбез. Шулай итеп алар җәяү 5 километр бардылар, безнең 5 километр кайттылар, әлхәмдүлилләh. Безнең иртән торгач зарядкалар, дәресләргә барабыз, аннары безнең мастер-класслар башлана, уеннар, шуның өчен сикереп биеп йөргәч безнең кыска шикелле үтә. Монда рәхәт. Әйе, безгә монда рәхәт. Без уйныйбыз. Без монда ашап, уйнап бик дуслашабыз. Миңа монда бик ошый, чөнки монда матур табигать, матур иләр, матур кешеләр. Мин бу лагерьдә бик күңелле иптәшләрем таптым да, һәм лагерь биткәчтән соң алар белән аралашам. Безнең барбер табиб, ул бик матур, ул безгә игътибарлы, ул безгә бик булыша. Кич белән шәмне кабызып утырганда балалар ачыла башлый. Монда инде аларның тормышка карата карашлары ачыла башлый. Аларның нәрсә яратканнары беленә башлый. Аларның нинди максатларын икән без күрә башлыйбыз һәм безгә алга таба эшләргә җиңелрәк була. 10 көн үтте, машаллах. Һәм бүген без сезнең белән шөкерлек турында сөйләшәбез. Без сезнең белән кая бардык? Походка. Әйдәгез, һәрберебез безнең әйтеп чыгачак. Менә ул күргән матурлыктан, бит туган як матурлыгыннан нәрсә өчен ул Аллаһка шөкер итә? Җиләкләр, таулар, чәчәкләр.
Су буенда булдык, нинди су иде? Безгә Асты чиста. Шукларда чиста. Там апатасикумларда червяклар. Юк, моллюскалар. Моллюскалар бер касаны күрде. Бер балык. Аллах биргән нигъмәтләргә без нәрсә дип әйтәбез кызлар? Әлхәмдүлилләх. Раббыбыз әйтә Хаҗ сүрәсендә күзләр сукыр түгел, калепләр сукыр ди. Шуның өчен без менә бу туган як сменасында безнең туган ягыбызның матурлыгын күрсәтергә тырышабыз. Һәм алар менә шул туган ягыбызның матурлыгын саклап, аны киләчәк буынга да мирас иттереп тапшырсалар иде. أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله